Хайырлы кич. 30 август көнне Татарстан башкаласында уйнагыз гармоннар халык иҗаты бәйрәме узачак. Быелгы гармончылар парадын Татарстанның ат казанган артисты Илсия Бәдретдинова җитәкләячәк. Илсиянең кайчан гармонда уйнарга өйрәнгәнен һәм бәйрәмнең башка нечкәлекләрен без студиябыз кунаклары белән сөйләшербез. Хайырлы кич, хөрмәтле кунаклар. Театр сәхнәсендә эленеп торган мылтык кайчанда булса атырга тиеш булган кебек, телевизион студияда басып торган гармон кайчанда булса уйнарга тиеш. Иң беренче эшне шуннан башлыйк. Ринат абый, рәхим итегез. Афарин, зур рәхмәт, Ринат абый. Исемен дә әйтсәгез, атамасын да әйтсәгез әлеге композицияның? Бу татар халыки, бу Рөстәм Валиевны искә төшереп, ул уйнаган көйләрнең бер өлешен генә уйнап чыктым. Без бу көйне Рүзәл белән туган авылым тапшыруларын монтажлаган вакытта бик еш һәм бик яратып файдаланабыз, шуңа күрә бик тиз искә төшә. Данис әфәнде, инде бәйрәмнең үзенә килсәк, тарихы турында кыскача әйтеп узсак инде ничәнче тапкыр уздырыла һәм быелгы үзенчәлекләре, географиясе ничегрәк? Беренчедән мин сүземне барлык тамашачыларны, безнең караучыларны иртәгә республика көнендә, Казан шәһәре көнендә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры бинасы каршындагы мәйданда узачак уйнагыз гармоннарның менә төп сәгать 11-гә чакырып калам. Ул сәгать 2-гә хәтле булачак. 2-дән 3-гә хәтле без парад белән Бауман урамы буйлап, Казан кирмәне буйлап, инде Казан кирмәне буенда урнашкан яр буенда Набережныйда да менә әлеге бәйрәм чаралары дәвам итәчәк сәгать 5-кә хәтле. Мин шуны әйтер идем, бүгенге көндә, әгәр дә без менә шу 90-нчы еллардагы милли күтәрелеш чорындагы татар рухын бүгенге көндә Казанда кайда тыйып була дигән фикер йөртәсебез килсә, менә барлык татар интеллигенциясы, татар җәмәгатьчелеге һәм гомумән Казан кунаклары, Казан шәһәре халкы бик яратып кабул ителгән, җылы кабул иткән менә бу уйнагыз гармоннар бәйрәмен аерым әйтер идем. Мин аны шулай дип әйтер идем, ул бүгенге көндә республика көндә уздырыла торган бердән-бер халык бәйрәме булырлык дәрәҗәдә инде менә 38-нче мәртәбә оештырыла торган бәйрәм. Әлбәттә, һәрбер бәйрәмнең аның үзенчәлеге бар. Мин менә сез әйтеп килдегез, парадны Татарстанның атказанган артисты Илсия Бәдретдинова җитәкләячәк. Мин шуны әйтер идем. Беренчедән, бу бәйрәмнең, халык бәйрәмнең төп каһарманнары ул гармончылар, баянчылар, гомумән үзләре профессиональ гармончылар турында гына сүз бармый. Үзешчән хәвәскәр гармончылар. Һәм парадта да төп каһарманнар алар, һәм төп концерт программасында да алар. Илсия Бәдретдинова безнең халык тарафыннан бик җылы кабул ителгән, яраткан җырчыбыз буларак, Татарстанның атказанган артисты буларак, әлбәттә, концерт программасында катнашачак, һәм шулай ук узган елларны ул Фирдус Симаев иде, һәм әлбәттә инде парадта да гармончылар белән бергә барачак. Һәм мин шуны әйтер идем, аерым без бу уйнагыз гармоннарны гармончылар белән генә бу бәйрәмне булдырып булмас иде, әгәр дә аларның янәшәсендә иҗат коллективлары булмаса. Һәм шуңа күрә бөтен Россия күләмендә уздырыла торган түгәрәк уен фестивален без инде 28 көнне менә 30-дан артык булган төбәктән безнең иҗат коллективларының санын 50-гә якын, менә алар барысы да башта менә шушы үзләренең килә торган төбәкләреннән чиктәш урнашкан районнарында, татар районнарында менә әлеге район халкы өчен иҗат коллективлары белән тамаша кылдылар. Бүген без кичке уенда аерым Казанда алар өчен чара оештырабыз, кичке уен форматында, алар өчен остаханәләр, өзлексез рәвештә, даими рәвештә аларга бер мәйданда туплар өчен алдагы планнарны эшләтер өчен туплыйбыз, һәм инде иртәгә алар барысы да 30 август көнне катнашалар. Һәм шулай итеп, менә иҗат коллективлары белән берлектә гармончылар Татарстан турында гына сүз бармый, гомумән татар дөньясы турында сүз бара. Ерак көнчыгыштан алып Калининградка хәтле, менә география биредә дә Татарстаннан гына гармончылар, баянчылар түгел. Студияда да безнең Себердән дә бар, ерак көнчыгыштан да бар гармончыларыбыз. Безгә аларны менә ел дәвамында әлбәттә төрле җыеннарда, фестивальләрдә, төрле тамашаларда алар катнашалар. Ләкин татарның мәркәзе булган Казанга туплый торган бердән-бер майдан һәм бердән-бер
менә халык татар интеллигенциясе, татар җәмәгатьчелеге туплана торган республика көнендә халык бәйрәме ул уйнагыз гармоннар. Һәм иртәгә инде ул сәгатен 1-дә Галискар Камал исемендәге мәйдан каршында башланачак. Һәм мин шуны әйтер идем, биредә әлбәттә ул күңел шарасы белән бер рәттән ул барлык менә шушы гармончыларны, баянчыларны, хәвәскәр үзешәннәрне барлап һәм аларга ярдәм итү үзеннән дә без татар халкының милли үзенчәлек дәүләт программасы кысаларында ел дәвамында 7 миллион 600-гә иҗат коллективларына костюмнар һәм тальян гармоннар алып бирәбез. Безнең ел дәвамында төбәкләрдә бара торган төрле фестивальләр нигезендә без аларны сайлап алабыз һәм менә монда аларны китертәбез. Әлбәттә, бу республика өчен һәм татар дөньясы өчен олуг вакыйгаларның берсе һәм татар рухы менә шушы 90-чы елларның дагы шушы рух әле ул бүгенге көндә дә анда сакланып калган. Дөресен генә әйткәндә, без гармончыларны уйнар өчен генә чакырмадык бүген. Әлбәттә, инде тальян гармоннан юкка гына башламадык. Миңа калса, Илсия Бәдретдиновны якыннан күрергә хыялланмаган ират юктыр инде ул җир йөзендә. Тик шулай да, ничегрәк менә парадта ничек күз алдына китерәсез сез бер төркем гармончыларның хатын-кыз артыннан атлап баруын. Ул ничектер менә шундый сүзләр йөри дип әйтик инде. Ничек алай инде ул дигән менә. Сезгә бер дә күңелегезгә бәрелмиме? Бәлкем анда танылган гармончы булырга тиештер беренче рәтләрдә. Нишләп Илсия Бәдретдинова алып бармаска тиеш парадны? Илсия Бәдретдинова беренчедән бик популяр җырчы безнең халкыбызда шулай бит. Әле кем әйтмешли, аның яхшы инструменталист яки гармончы уянскәндә күрергә тиеш халык. Аның бит әле төркеме дә бар. Үзенең инструменталистлары бар, бик яхшы инструменталист. Гармонга бүгенге көндә популярлык җитеп бетми дип әйтә аласызмы? Мин бу адымны аңлыйм. Дөрестән дә менә андый популяр кешеләрне кушарга кирәк мондый чараларга. Ул халыкчан дип кенә бара торган әйбер түгел, хәзерге заманда ничек кенә теләсәк тә. Гармонга популярлык җитми дип әйтә алабызмы? Менә шушындый чаралар булмаса, без бераздан гармонсыз калачакбыз. Һәр хәлдә авылларда кимиячәк дип әйтә алабыз. Сез дөрес әйтәсез. Сез дөрес әйтәсез, чөнки популярлык җитми. Конкурсларда гын эш әйтергә кирәктер дип уйлыйм мин. Бу минем фикер инде. Һәм инде әйтергә кирәк кызыксындыру яшь буынны. Алар белән эшләнмәдәген арттырырга кирәктер дип аңлыйм бу арада. Менә бу елларда инде бу күренеп тора, яшь буында уже үзеклек булырга мөмкин. Хәзер безнең уже яшь буынны әзерләүдә. Монда хәзер бит инде карт буын, өлкән буын инде гармончылар безнең китеп бара, күбесе шулай бит әйтергә кирәк. Бу бит инде столкны тапшырырга кирәк яшь буынга хәзер. Без соңга калып барабыз дип уйлыйм. Әзгенә. Ренат әфәнде, яшь буын дигән вакытта мин шул авылдан күз алдап әйтәм инде. Авыл сабан туйларында хәзер тальян тавышлары бик яңгырамый дип зарланырга яратабыз. Ул менә потенциал кая китеп бара икән, без аларны өйрәтә алабызмы? Дөрестән дә соңга калдыкмы? Менә шул исәптән Казан дәүләт мәдәният институтында 540 сәгатьтән торган курслар ачылды. Ул курслар әлегә профессионаллар өчен, менә скрипка укытучысы, анда фортепиано укытучысы, алар һәр берсе сертификат алачак. Алар тальян гармон буенча һәм курай буенча. Значит, ул балаларны өйрәтерлек рәвештә өйрәнгән специалистлар булачак, белгечләр, име? Значит, менә әле бу беренче генә 44 кешедән торган төркем булды. Әле ул бүгенге белән генә бетмәде. Менә хатын-кызларга кара Илсия дип әйтеп уйлап торам да инде. Әле менә җәй үткәнче миңа шутлап чыгардым әле. 5 хатын-кыз шалтырата. Килергә ярыймы өйрәнергә гармонга? Килергә ярыймы? Менә ул кызык бит. Хатын-кызда алар этеп баручылар. Шулай аудитория. Шул, әгәр дә хатын-кыз өйдә ирендә мактап, үзе дә шунда гармон уйнап җибәрсә, ул алга китеш була дип әйтәм инде. Менә иң мөһиме ул булачак буынны өйрәтүе. Менә шул исәптән безнең гармоннарыбыз булды, рәхмәт шөкер, мәдәният министрлыгына конгресска, татар конгрессында гармоннарыбыз булды. Хәзер аларны профессиональ рәвештә өйрәтүчеләр дә булгач, алга китеш булыр дип уйлыйм инде мин. Конкурслар җитми дигән белән килешәсезме? Чөнки заманында хәзер бардырмы юктырмы белмим, шуңа күрә сездән сорыйм. Фәйзулла Туишев исемендәге гармончылар конкурсы лауреаты дигән исем бирелә торган иде. Бик дәрәҗәле конкурс була торган иде. Татарстанга түгел, тирә-якта төбәкләрдән килә торган. Менә минем бу шактан тагын бер нәрсә әйтәсе килә. Әгәр дә ул конкурсны тагын телевизион конкурс формасында да эшләсәк, ул алга китешнең ничек кызык булыр, кызык. Мине телевизор
телевизордан күрсәтәчәкләр дигән халыкны дәрт булачак. Шулай бит инде. Әлеге көндә ул конкурс юк димәк. Әле менә телевизион юк. Менә конкурслар үтә, ансы бара хәзер һәр төбәк үткәрә ала үз конкурсын, ансына юк. Фазила Туйш конкурсын аны именно телевидениене бәйләп үткәрәсе килә иде инде. Аңлашылды, безнең вакыт бик тиз бара. Рекламага киткәнче, тагын бер кунагыбызны ишетәсе иде. Таһир әфәнде, сүз сезгә. Әйтер сүзләрегез, мөрәҗәгатьләрегез. Исәнмесез, кадерле дуслар, мөхтәрәм милләттәшләр. Без Саха-Якутия Республикасында яшәүче татарлар, бөтен татар дөньясын, Татарстан Республикасы һәм Казан шәһәре көнне бәйрәме белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Һәрберебезгә санык саулык, казан гомер, җан тынычлыгы, гаилә минлеге, тынычлык һәм яхшы кайфләр телибез. Мин яратам сине, Татарстан. Афарин Таһир абый, кыска вакытлы рекламадан соң шушында ук күрешербез, безнең белән калыгыз. Бик шәп булды, рәхмәт. Ислам әфәнде, инде композицияның отамасын да әйтеп узсагыз. Елда килә торган сырайы безнең Казанга уйнагыз гармонга. Һаман шул сарман, һаман кышкы кошлар кебек дигән җырлар яңгый. Мен әйтәм, без бит Себер бай. Эзләп карыйк үзебезнең яхшы киләрне. Борынгы киләр табылды. Шагбаравый булышты. Анын унитырган килер, 1000 килер. Менә тагын менә бу борынгы ки, шәп-шәреп кәй дигән бер ки. Аны мин үзем Ижевский шәһәреннән Казанга килеп укып, анда хәзер эшлим төмәндә. Шунда безнең өчен бу ки сезнең өчендәдер кызыклы яңгырый. Борынгы Себер ки. Кемнән табып алдыгыз аны? Аны Луиза Сурметова бар безнең, фольклористка. Китап чыгарып, шунда бастырып чыгарды аны. Шуннан кирип киткән һәм бу елны безнең уйнагыз гармоннар гармонда яңгырашак. Беренче тапкыр килүче. Безнең тагын бер кунагыбыз килеп кушылды, Айрат Фәйз Рахманов, Мәдәният министрлыгыннан. Айрат, бәлкем ишеткәнсеңдер безнең әңгәмәнең бер өлешен, нәкъ менә шушы гармончыларны, инструменталистларны әзерләү турында без дөрес аңлаган булсам, хәзер сүз алып барабыз. Күбрәк инде үзешчәннәр турында түгел, нәкъ менә профессиональ булган инструменталистларны әзерләү турында. Һәм тагын аны кайсы урыннарда алып була әлеге белгечлекне. Бүгінгі вақытта біздің Авхадиев исемендегі музыкаль клиетті әзірлер баяншыларына, әзірлер шулай консерваторияда, һәм әзірлер инде Мәдәният институтында, яғни үш оқу йортында инде әзірлік бара, һәм біздің профессионал музыкантлар мұнда әзірләнә. Һәм алар төрле ансамбльләрдә эшлиләр, районнарыбызда да эшлиләр, кемдер педагог укытучы булып эшли.
шул вакытта инде әзерлек дигәндә Аллаһка шөкер безнең мәдәният йортларында да түгәрәкләр шәп килә, түгәрәкләр түгел инде фольклор ансамбльләр һәм менә Залесныйда мәсәлән безнең Салават күпере янында бу барсына да үрнәк булырлык әзерлек алып барыла. Олы яшьтәгеләр дә ялышмасам, яшь кешеләр дә киләләр, кызыксыналар. Һәм әйтергә кирәк, безнең бер идеябыз инде бар, бәлки без аны тормышка ашырырбыз. Уйнагыз гармуннарда аерым менә бу төрле уку йортларында әзерләнә торган гармунчыларның киләсе елга аерым бер шундый сводный отряд итеп аларны менә уйнагыз гармуннарда да уйнату ала берсә. Ул бик матур күренеш булыр иде, бер елны бит. Ничә курайча җыелды әле? 100 ме? Ничә ала? 100-дән артык. 100-дән артык курайча җыелды. Һәм әйтергә кирәк әле, яшьләр дигәндә, яшьләр халык җырлары белән хәзер кызыксына, ләкин шул ук вакытта аларга шундый стилизация, аранжировкалар кирәк һәм гармунга шундый мәхәббәт шундый стилизация аркылы да уянырга мөмкин. Һәм гармун әлбәттә төрле жанрларда ул безнең кулланыла һәм төрле жанрларда куллану аркылы да яшьләрдә безнең халык инструментларына кызыксыну уятып була дип уйлыйм. Минем тагын бер сорау бар. Ике кешегә бер сорау булачак бу. Җәгъфар абый, беренчедән сезгә. Соңгы тапкыр үзегездә, төбәктә, шәһәрдә дип әйтик инде, кайчан менә татар җәмәгатьчелеге түгел, берәр төрле гаилә оештырган юбилеймә, туймага барып гармун уйнаганыгыз булды. Әйдә киләле үзебезчә утырыйк әле дип соңгы тапкыр кайчан әйттеләр? Менә мин тавышта инде бетте, җырлый. Шул татар мәҗлесләрне хәзер Төмән шәһәрендә, Төмән районында, Төмән өлкәсендә востребованы дип әйтәбез. Менә моның килер алдыннан гына никахларда хәзер татар гармуннар гел яңгырый. Без ислам белән, Әбүзәр белән барыбыз да чакырылып торабыз. Гел татарча хәзер җырлыйбыз да бейбез. Сезнең тавышыгыз үзе өчен сөйләп тора. Җырлый карлыккан дип әйтә алабыз инде. Ишә Варша мәдәният йортында барлык җәмәгатьчелекне гөрләттереп чыгыш ясадылар. Шундан карлык. Үзебездә ничегрәк икән? Миңа калса хәзерге туйлар, алар инде менә гармун анда бик тансыкка гына чакырыла торган инструмент бит инде. Гармунчы үзе дә дип әйтик. Хәзер җитә магнитофоннар көчле бит. Заман таләпләре инде, заман таләпләре, әмма аппаратура аркылы да яңгырату өчен чакырыла ул бит инде үзенчәлекле. Сезнең кайчан утырганыгыз бар менә үзебезчә дигән. Үзебезчә менә якын гаилә дустыбыз, туганрак кеше инде, аның юбилеенда, 50 яшьлек юбилеенда утырдык. Ул чынлап гел только баян белән генә алып бардык. Туйна рәхәтләнеп җырладык үзебезнең белгән җырларны. Яшьрәкләргә килсәк, яшьләрнең дә төрлесе бар. Бу инде тәрбия моментындадыр дип уйлыйм мин. Шулай бит яшьләрдән сорый кайберләре баян белән генә уздырасылар килә мәҗлесләрне. Бездә шулай гармонсыз үтмәй туйлар. Менә без инде Айрат белән әйтә алабыз, ул яшь буын вәкилләре исеменнән дә. Бүгенге көндә дә ул халык тарафыннан менә җылы кабул ителгән гармун җыры дигән төшенчә яшьләр өчен дә бар ул. Җыелган вакытта да, әлбәттә, халык җырлары дигән вакытта аның менә заманчалаштырылган көйләрне дә гармунда уйнау бик сәләтле егетләребез бар. Һәм яшь буын арасында да менә безнең олы буын, урта буын гармунчыларын дәвам итерлек әле буын үсеп килә бүгенге көндә. Бу үзешән һәм хәвәскәрләр турында сүз алып барыла. Һәм мәсәлән төбәкләрдә дә нинди генә җыен фестиваль яисә халык бәйрәмнәрендә без әгәр дә сабан туйларыбызга төбәкләрдә уздыра торган сабан туйларында 100-дән артык гармунчыларны алып бара алабыз икән, бу бит инде аларның бар икәнлеге турында сүз алып барыла. Һәм иң мөһиме хәзер безгә шуннан да дәүләт ярдәмен бу юнәлештә арттыру мәсьәләсе тора. Чөнки менә мин әйткән дәүләт программасы кысаларында 7 миллион 600 меңлек иҗат коллективларына костюмнар һәм уен коралларын ул беренче чиратта итальян гармуннар турында сүз алып барыла. Белән без ел дәвамында 19 коллективны тәкъмин итә алабыз. 10-сы аның төбәкләр өчен, 5-се аның Татарстан өчен һәм 4-се аның
чит илләр өчен. Шул ук мәсәлән, ләкин мин игътибар бирәсем килә Татарстандагы үзешчән хәвәскәр халык ансамбльләренә иң аз тәэмин ителүче костюмнар белән. Без бит еш кына профессиональ һәм дәүләт яисә муниципаль карамакта булган ансамбльләргә ярдәм итү йөзендә торабыз. Ә менә үзешчән хәвәскәрләр, алар читтә калмасын өчен безнең дәүләт программасы кысаларында ярдәм ителә. Яисә мәсәлән, бөтен Россия татар авыллар эшмәкәрләре җыйны кысаларында без Тасырның 100 еллык уңаеннан Татарстан Республикасы президенты исеменнән 100 тальян гармун ясаттырдык. Безнең Харисов Башкортстаннан килүче Рәтәфәнди тарафыннан менә аның берсе биредә шулай ук тараттык. Бу урында тагын бер сорау бар иде, ләкин аны атап биреп булмый инде. Кем бар икән бүгенге көндә үрнәк гармончылар безнең дигән сорау иде ул. Миңа безнең мөхәррирләр әйтеп куйды, Золотая десятка гармонистов дигән шундый ни бар, рейтинг бар. Бөтен Россия буенча топ 10. Дибен Ринат абый шул 10лыкка керүче гармончы булып чыкты, анысын белмәгән идем, гафу итәрсез. Мин әле бүгенге көндә мин бердән-бер гармончы, ул русча аны исемдә Золотая десятка гармонистов России. Рәхмәт шөкере мәдәният министрлыгына, ана Татар конгрессына, алар мине Новосибирскида үтә торган конкурска, анда 233 кеше, быел да мин чакырылдым. 233 кеше, анда Израильдән, Германия, Беларусьтан каян гына юк, араларында 12 лауреат булды һәм бердән-бер мусульман мин булып чыктым дигәндәй. Тагын без кемнәрне әйтә алабыз? Менә карап торырлык үзебезнең гармончылар. Безнең үрнәк алырлык гармончыларыбыз бар. Безнең чакырылучылар арасында интернет челтәрендә иң еш менә шушы кулланучылар тарафыннан зур менә шушы сан ягыннан дип әйтүем, алар әлбәттә халык җырларын заманча көйләтеп уйныйлар. Һәм без алай гына да түгел, менә узган еллардан без флешмоб мәсьәләсен куйдык. Менә бүген хәзер без шулай кичке уенны Ленин мәдәният сары каршында кичке уен оештырабыз. Без гармончылар белән инде бигрәк тә яшьләрне җәлеп итеп флешмоб оештырабыз. Аны барыбер интернет челтәренә дә кертеп, һәм шул ук менә хатын-кыз Илсә Бәдретдинның сүз алып барылды. Менә мәсәлән безнең барыбызга да билгеле булган Флора Хөрмәтова хатын-кыз тарафыннан популяр бию көен, барызда ул аудиокассетаны хәтерли, шуны куеп, татар бию көен уйнаучы безнең менә бик данлыклы хатын-кызыбыз. Бу урында тагын бер генә мәгълүмат биреп узасы килә, Ринат әфәнде. Күрсәтегезче менә бу китапны. 4нче камерага. Бу Самоучитель дигән китап бар. Хәвәскәрләр турында сүз алып барган вакытта, кем гармонда өйрәнергә тели, үзлегеннән өйрәнергә китапларына кадәр бар. Бүгенге көндә мөмкинлекләр бар дип әйтә алабыз. Бу итальян китабына менә уйный белмәгән кеше Самоучитель дигән сүзне аңлыйбыз инде. Ул совсем уйный белмәгән кешегә китапны ачып, гармонны кулына алып, өйрәнә алырга үштәшләнгән. Ул гына түгел, менә безнең мәдәният министрлыгы аркылы менә бу безнең тагын Татарстан бер бренд дип әйтәбез инде, Курайда өйрәнү. Сез аптырамагыз, русча нишләп чыкты? Бу тарату өчен дип аңлыйбыз. Бу Сибир халкы сорау буенча, абый җинһар балалар татарча белми, русча булсын инде. Ә менә монсы инде сезнең кулдагы гармон, хрумка дип әйтә. Онсыны да мәдәният министрлыгы һәм конгресс аркылы чыккан китаплар теләгән кеше өйрәнә ала. Ә өйрәтү ягыннан бер нәрсә дип әйтәм. Менә сез хәтерлисез бит университеты 13нче елгы. Мин баланы Курайда өйрәттекме? Кыска вакыт эчендә. Кыска вакыт эчендә өйрәттек. Значит, теләк түгәрәкләнергә тиешбез. Инде Атабайга тәкъдим. YouTube'та да моңа роликлар төшереп, уйнау буенча. Ну, яшьләр арасында шундый рәвештә тарала ала иде, менә шундый үз Самоучитель YouTube'та. Самоучитель Ринат абыйдан акчасы мәдәният министрлыгыннан килештек, җәмәгать. Инде Җәгъфар абый, сүз сезгә.
Афарин, зур рахмат. Иртәгә сағат 11-дә күрешкәнгә кадәр.